Мен үзем Казан арты Әтнә районының Күлле Киме авылында дөньяга килгәнмен. Ул Сибгат Хаким авылы, ул безнең Тукай ягы. Ләкин минем әби бабаларым, безнең нәселебез, әтием дә, әнием дә Чаллы төбәгеннән, хәзер ул Тукай районы дип атала инде, Мусабай һәм Бөрдебаш авылларыннан. Алар мәктәпне авылларында укып беттергәч тә, әле менә 16 яшьтән үзләрендә үк башлангыч мәктәптә укыта да башлаганнар. Шундай бер зиһенле, башлы булганнар дип уйлыйм мин, һәм аларны җибәрәләр Казанга, рабфакка, аннан соң педагогия институтына. Шулай итеп, әтием белән әнием гомер буе укытучылар булды, укыган да өйләнешәләр. Аларны төрле районнарга җибәрәләр: Әтнә, Актаныш, яңадан Әтнә, Күлле Киме. Менә шулай итеп без Күлле Кимедә төпләнеп калабыз. Бу театр, сәнгать дөньясына кереп китү кайдан башланырга мөмкин? Беренчедән ул әлбәттә шушы тирәлек, шушы Әтнә ягы дип әйтим. Күлле Киме бик шундый күренекле, мәдәни яктан үскән ягы ул. Хәтта 18нче елда ук инде анда Әтнәдә театр, халык театры төзелгән. Шул заманда әле профессиональ театрларда төзелә генә башлаган, бары тик татар театры гына бит инде ул 6нчы елдан. Ләкин шунда ук мин уйлыйм, әгәр дә шул яктан гына, төбәктән генә, мәктәп мөхитеннән гына торса, без бит ул елны, мин мәктәп бетергән елны 16 яшьтә миңа тәмамларга туры килде. Мин 6 яшьтән укырга кергәнмен. Без мәктәп ишеге алды тулы 80ннән артык чыгарылыш классы укучылары иде. 2 10нчы класс, 2 11нче класс, 80 бала, уйлап карагыз, бер елны. Һәм ул бик күп мәктәпләрдә шулай булган, һәм ул елны конкурс бик зур иде. Шуңа күрә әйтмәкче булам, менә шул 80 баладан барыбер дә менә каядыр мин киткәнмен шушы театр юлыннан. Минем апам сәнгать, әдәбият юлыннан киткән. Димәк, каядыр ул барыбер дә табигать һәм нәселдән килә. Безнең әти-әни, әти математика укытса да, бик шигъри күңелле, үзе дә шигырьләр яза иде. Әнием тел әдәбият, татар теле һәм немец теле укытты. Сөйләвендә гел мәкаләләр булыр иде аның. Менә алар театрында бик яратканнар, укыган елларында, әле 30нчы еллар уртасында Кәрим Тинчуринны сәхнәдә күргәннәр, алар Таҗи Гыйззәтне, Миркәй белән Айсылуны ничә тапкыр барып карый идек дип сөйлиләр иде. Һәм Әтнәдә укыткан чагында әти шул халык театрында катнаша, Нәкый Сәнбәт белән Сираҗетдинны уйнады, без банкротны укыган иде дип сөйләгәннәре дә бар. Демәк, һәрвакыт безнең өйдә менә шушы сәнгатькә, музыкага, әдәбиятка, газета, журналларга бик зур игътибар булды. Без шул мөхиттә тәрбияләндек. 6нчы класста безнең әдәбият укытучысы безнең белән беренче театрны укыйды. Мин анда биби булдым. Шул елны миңа канат бирүче бер нәрсә булды. Миңа бер китап очрады. Гадигенә авыл кызының русча иде, калын китап. Питер, Ленинградка укырга китү, институт еллары. Шуны укып мин бик хыялландым. Һәм шул ук елны безнең районда була торган концертларыбызда инде елда бара идек. Мине бик мактаганнар. Культура бүлеге мөдире әйткән мәктәптәгеләргә, әти миңа кайтып әйтте, бу кыз сәхнә өчен тугандыр дигән. Бу сүз мине чынлап торып, ишемдәге хыялымны тормышка ашырып куярга, карарга канат бирде. Һәм нәкъ шул елны мин күрдем игълан. Марсель Сәлимҗанов, Рифкать Бикчәнтәев татар театр бүлегенә укырга кабул итәләр. Мин инде барып карарга булдым. Күңелемдәге калмасын, керә алсам, керәм, инде керә алмасам, әле миңа 16 гына яшь, мәктәп бетердем үзем. 2нче елга бәлки каядыр чит тел буенча китәрмен дип шундый барып кердем, мине кабул иттеләр. Ишек алды тулы театр училищесының абитуриентлары иде, бик күп иде конкурс. Без 10 кыз, 10 егетне алдылар. Укытучыларыбыз әйткәнемчә Марсель абый, Рифкать Бикчәнтәев, Габдулла Шамуков, Шәхсәнә Мәсфәндиярова, Асия Хәйруллина. Һәм ул елларда шушы курска килеп эләгүем белән мин бәхетле, чөнки мин сәхнәдә, Камал театр сәхнәсендә бик күп артистларны рольләрдә күреп калдым.
Беләсезме, Питер дип сөйли идек әле без ул вакытта да аны Ленинград шәһәре, ул гаҗәеп бер минем гомер буе төшләремә кергән шундый бер затлы шәһәр. Архитектурасы да менә дигән, тарихы да, кешеләре дә аның ул вакытта менә шулай, хәтта минем исемдә калган, менә Казанга килеп төшәбез, үзебезнеке бөтенесе, әмма анда 2 сәгать очкычта барып, анда барып җиткәч, без бөтенләй башка бер дөньяга килеп эләккән сыман идем. Безнең чөнки дәресләребез дә бит беләсеңме, Эрмитажда уза иде, чит илләрнең театры буенча. Яки анда мин бик ярата идем Рус музеенда. Рус рәссамнарының минем иң яраткан фәннәрем. Ленинградта каласы килү дигән уй булмады. Бәлки мөмкинлекләр дә булгандыр анда. Без бит республикабызны җибәрә иде, төрле милли республикалардан укыдылар анда безнең белән, Хакасста, Адыгеяда, төрле яклардан, шундый милли, национальный дип әйтәләр, студиялар. Һәм без кайтырга тиеш идек, барыбыз да үзебезнең республикага безне көтәләр иде. Без кайттык, безнең егетләребезне Камал театрына алдылар. Кызлар, менә хәзер Тинчурин театры шунда. Чөнки яшь героинялар юк иде һәм мин кайтып керү белән гел героиняларга шумдым. Шундый актив, комсомол эшләре буенча да шулай итеп мин анда эшләдем. Гел гастрольләр, гел көпчәк өстендә. Кызыгы да бар иде, авырлыклары да бар иде. Һәм менә шул вакытта ничектер мине татарча белгән, югары белемле булган бер белгеч берәр елга гына дип министрлыктан сорап карадылар. Мин анда ниндидер эш белән кергән идем дә, син бездә шулай эшли алмассың микән, бер генә елга безнең анда китеп тора бер белгеч дип. Һәм мин ничектер риза булдым. Бәлки миңа иҗади яктан бу театрда үсү аз тыелгандыр. Чөнки бер елга куядыр, бер әсәр, гастрольдә йөрисең, Амында Казанга кайтасың да, Казан кайный, яшьләр анда, актерлар йорты, тегесе, монысы. Без һаман юлда. Кыскасы, мин министрлыкка килдем, ул үзе бер мәктәп булды миңа. Бүтән әдәбият, сәнгать, театр, музыка, язучылар дөньясында шулай алар белән аралашып күп нәрсә булды ул миңа. Май университеты дигән кебек, теге Горькийның. Анда миңа калырга чакырдылар. Мин анда шактый бер 5-6 ел эшләдем. Һәм шул вакытта менә Камал театрының музее хуҗасыз калды. Һәм мине Марсель абый, син менә бу эшне дә беләсең, миңа сөйләүчеләр дә кирәк. Алынмыйсыңмы дип мин уйладым, килдем. Чөнки барыбер дә миңа театр, сәхнә, тамашачылар, менә шушы мөхит бик мөһим иде. Бала чактан мин шуңа гашыйк булганмын. Менә шулай итеп инде 40 ел быел иҗади кеше икәнлегемне дә беләм, һәм шул ук вакытта миндә ниндидер фәнни төгәллек тә ахрысы бар. Мин үзем бу эштә башка җирдәге музейда белмим, эшли алыр идемме, юкмы? Менә шушы театр дөньясы, һәм ул театр музее ул бит бөтенләй башкачарак. Монда миңа бик күп сәхнәдә булырга туры килде. Бүтән артистлар турында сөйләү, кичәләр эшләү, сценарийында язу, алып та бару. Кыскасы, бу шундый кызыклы һәм мин дә булган сәләтләрнең барсында кулланып була торган бер хезмәт. Мин экскурсияларда да сөйлим, рәхәтләнеп яраталар. Мин күргәзмәләрдә эшлим, үземнең рәссам сәләтемдә кичкенәдән бик рәсем ясый идем. Рәссам да буласы килгән чаклар булды. Кыскасы, менә шулай итеп, театрга булган мәхәббәт, театр артистларын кичкенәдән яратып тыңлап радиодан үсү, аларны күрү, алар белән бергә аралашу, миңа ул бик күңелемә хуш килгән эш булып, менә шулай узып китте 40 ел. Башкарган эшеңне яратудан башкаларга да ошасын дип үзеңә шундый бер максат куюда. Мин монда бик игелекле, изге эш, аны миңа әйтәләр дә, үзем дә шулай үлем тарихыбызны саклыйм. Театрның тарихы бик бай, бик зур. Аны һаман безнең Шаймизи Нурыш әйтә иде, нинди мөмкинлек бар театрны пропагандалы,
шуны язасыңмы, сөйлейсеңме, очрашулармы. Шуңа күрә алар мине бик теләп Финляндияга да җибәрделәр, анда да татарларыбыз дип. Менә мин шулай каядыр инде артка таба күз ташласам, юкка яшәмәгәнмен дип уйлыйм. Каядыр мин татар милләтенә үземнең өлешемне кертә алдым дип уйлыйм. Урамнарда ниндидер татар кешеләренең, төрле яшьтәгеләрнең килеп, без сезне яратабыз, сезнең сөйләвегезне яратабыз дип туганнары кебек кочаклап алулары, ул күзгә яшь китерә хәтта. Театр ул минем өчен, шәхсән минем өчен ул минем өем булды. Бик күп төрле юнәлештә театрда мин яшәдем һәм мин аны бик яратам икән. Һаман да шуны аңлыйм, сәхнәне, тамашачыларны, публиканы, шул спектакль барышларын, драматургияны, артистларыбызны, режиссерларны, мин аларның барысын да туганым кебек үз күрәм, якын күрәм. Алар миңа шундый рухи азык. Аларсыз мин аш.